Xeyirli kеш, hörmətli televizor qarşılar, Müslüm televideniyesi özünün tapşırıqlarını başlay. Xəbərlər çıxarılışı bilən studiyada men Liliya Şəymiyeva. Ğınvar ayı qor buranları bilən яңа yılının ишекләрен açtı. Қойшаңына qor юк дип зорланган халык бүген уфылдый капка төпләрен кири, ишек алларын кордан арындыра. Ğınvar ayı qor buranları белән яңа елның ишекләрен açtı. Кайчан qor юк дип зорланган халык бүген уфылдый капка төпләрен кири, ишек алларын кордан арындыра. Район метеостанциясының хәбәр итүләренчә, гыйнварның 1 декадасында 27 мм qor яуган. Бу нормадан күпкә артык. Норма буенча ул 10 мм тәшкил итәргә тиеш. Районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе эшчеләренә дә qor яуган көннәр урак өстенә тиң. Башкирияныкы мен өзем. Әйе. Менә килдем эшләргә. Тырышкан булабыз инде Müslüm өчен. Нык моторай, андый мотор җирләр күргән юк әле. Рәхмәт. Мондый тырышлыклары өчен Müslümнең үзләренә. С Нового года много снега выпало. Мы вот тоже не остались, вышли убирать. Погода очень хорошая, весело. С удовольствием убираем снег. Предприятиянең 15 берәмлек техникасы юлларны кордан арындыра. Күп фатирлы йортлар ишек алдында Амкадор трактор эшли. Зур техника керә алмаган урыннарны газ торбасы үткән тротуар өстәкләрен кул белән чистарталар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Müslüm телевидениесе. Юл хәрәкәте иминлеге проблемаларын яктырту буенча масса күләм матбугат чараларының ышаныч һәм иминлек республика конкурсында юл хәрәкәте тормыш кагыйдәләре номинациясендә Авыл утлары газетасы җиңүче булды. Материаллар циклы өчен журналист Лилия Шәймиевага, Müslüm матбугат үзәгенә, Müslüm һәм Сорман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең кыйммәтле бүләкләре тапшырылды. Район поликлиникасына COVID-19-га каршы 140 доза вакцина кайтты. Аның беренче компоненты барлыгы 40 доза райондашларыбызга инде ясалды. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Табиблар хәбәр итүенчә, прививкадан соң иммунитет яңа коронавирус инфекциясына ярты ел дәвамында саклана. COVID-19 кичергән яки антителлары булган пациентларга да үзләрен кабат зарарланудан саклап калу файдага гына булачак. Бүгенге көнгә 140 доза вакцина кайтты ковидка каршы. Беренче компоненты 40 кешегә ясалды. Бу пациентлар безнең бик яхшы хис итәләр үзләрен. Икенче компонентын 21 көннән соң ясыйбыз. Мин инде үзем прививочный кабинетта эшлим. Күп кешегә бөтенесенә вакцина ясыйм. Мин инде Müslüm халкын вакцина ясарга өндим. Үзем яңа ширләп терелеп кенә киләм. Үзем дә вакцина ясатырга уйлыйм. Минем үз сәламәтлегем үземә кадерле. Үземнең якыннарыма да игътибардан калдырмыйча, үзем дә ясаттым, балаларыма да өндим, семьяма да өндим. Һәм үзебезнең әмәке халкына да өндим, шушы вирустан прививка ясатуларын да теләйм. Коронавирус инфекциясыннан яшәү урыны буенча сырхауханәләрдә вакцина ясатырга була, ләкин алдан язылу мөһим. Район үзәк хастаханәсе табиблары үзләре дә бу көннәрдә COVID-19-га каршы вакцина ясаттылар. Вакцинируйт итәргә дип уйлыйм мин. Шуны киңәш бирәм. Бәлки менә үзем дә бүген вакцинация үткәрәм. Үзем хотя иптәшем дә ныклы ширләгән, аңа тоже, конечно, рекомендую. Хуже от этого не будет. Әле мин вакцина ясатмадым, химиотерапия алам, көчле булмаганын гына алам әле. Әгәр дә инде ясатырга кирәк дип әйтәләр икән, ясатачакмын, сүздә юк. Әле рәхәтләнеп яшәйсе килә, яшәргә язсын әле. Я вакцинировалась 12 января. Сегодня чувствую себя хорошо, никаких жалоб нет, температуры нет, место укола не болит. Я с мужем вместе вдвоем делаем. Вакцина өчен түләргә кирәкми, ул милли прививкалар календарына кертелгән. Прививканы 18 яшьтән өлкән булган һәркем ясата ала. Әмма бер мөһим шарт бар. Вакцинацияләүнең 2 этабы арасында үз сәламәтлегеңне сакларга кирәк. Чөнки кечкенә генә салкын тиюдә беренче уколның гамәлен юкка чыгарырга мөмкин. Димәк, прививканы яңадан ясарга туры киләчәк. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Müslüm телевидениесе. Районда гаилә фермасы төзеп, авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү белән шөгыльләнүчеләр саны күп. Олы Чакмак авыл җирлегендә дә күпләп мөгезле эре терлек асраучылар бар. Фәнүзә һәм Илгизәр Әхмәдиевлар шундыйларның берсе. Шәхси хуҗалыкларында ит һәм сөт җитештерү белән шөгыльләнүче гаилә фермасы турында алдагы сюжетта. Олы Чакмак авылында элек-электән ихаталарында күпләп мал-туар, кош-корт асрый халык. Шәхси ихаталарга туры килгән терлек саны буенча бүген дә районда алдагы урыннарда баралар. Күбесе сөт сыерлары
Менә безнең өчен быел куанычлы хәбәр булды. Сөтнең хакы артты тагын, әле менә һаман тагын арта диделәр. Кешеләр шушы сөтне сатып, үзләренең көннәрен күрәләр, фуражларга, ашлыкка шушы сөт хакы белән түләләр. Дәүләттән биргән сыер башларына биргән субсидияләр дә бик зур ярдәм итә безгә. Мәсәлән, мин бүген әйтер идем Әхмәдиевләр гаиләсен. Тырыш һәрвакытта 7-8 сыер тотып, малларны үзләре карап, балалары янында ярдәм итәләр. Әхмәдиевлар электә күпләп мал тоткан, хөкүмәттән 200 мең сум субсидия алып сарай төзегәннәр. Бүген 7 баш савым сыеры асрыйлар. Симертү үгезләре, яшь бозаулары да бар. Җәен күпләп каз, үрдәк, бройлер шибиләре үстерәләр. Куяннарның саны да 20-гә җитә икән. Гомере буе фермада сыер сауган Фәнүзә Әхмәдиева пенсиягә чыккачта әнә шулай мал-туар белән әвәрә килә. Малларны күп асырадык, манча асырадык. Хәзер инде балалар укыйлар. Түләүле уку булды инде. Түләүле уку булгач, икесен түләп укытабыз, берсе армиядә. Дәүләт субсидиясын биреп торгач, саткан сөт өчен акчасын да вакытында алып баргач, көч барда асрыйбыз әле малны ди Әхмәдиевләр. Итен сатуда да, сөтен сатуда проблемалар юк. Башта инде 3 суда инде хәзер азнакайлар җыйгач инде кыйбатка сатабыз. Ансыннан сөенәбез инде. Әле сөт булганда акча әйбәт керде. Аллага шөкер. Түләүләргә дә, балаларга да түләүгә җитте инде. Быел соңгы еллары Süt satan күпме? Бүтінсі балаларға кетіп бара. Балаларына кеберіп оқыттым. Бүтінсі шоферлыққа правалар алдылар. Даже оқи тұрғанлары бар. Күндіз оқида түгіне больница шелер иден жауып. Иден жауып шелер. Әді сеңады әдірек ерден бұлдырны ерінде. Фәнүзә һәм Илгизәр Әхмәдиевларга бу кадәр ишле малны карауда балалары да булыша билгеле. Бигрәк тә җәен, терлек азыгы әзерләгән вакытларда. Әйе, ярдәм итүстек, мал карап, барсынада сыерлар савышып, каникул вакытларында әнигә ярдәм итеп фермада булыштым. Аерым группаларда сауган булды. Сыерларны сау өчен 2 аппарат алганнар, фураж тарту өчен тегермәннәре дә 2. 70 яшенә якынлашып килүче гаилә башлыгы Илгизәр авыл кешесенең олы ярдәмчесе булган атыннан да аерылмый. Бернинди машинага да алыштырмыйм мин атны ди ул. Оттан да дөньяда кадерләй бер юк. Иң яхшы әйберәйме. Менә отны дитәмиртән ашатам, җигәм, тирисләрен тием, түгеп кайтам әйме, ул пешәнеп кайтып бирә миңа. Шунда ашый, минәгә беребендә кызганган юк. Әхмәдиевлар 6 бала тәрбияләп үстергән. Ир балаларының 4-се дә армия хезмәтен үтәгән. Төпчекләре бүген Самарда хезмәт итә. Кичкенәдән хезмәт тәрбиясе алып үскән балаларын укытып, һөнәрле дә иткән Әхмәдиевлар. Район тарихына 3 игезәк бала табучы ана буларак та кирип калды Фәнүзә. Һәм шушы 6 бала дигәннән әле әнисе герой ана исемен алмады. Бу безне бик борчый. Моны өстәге җитәкчеләргә җиткезсәгез бик рәхмәтле булыр идек. Мен бит инде 6 бала. 6. Аның инде Илгизәр да бит инде тәрбияләү кирәк. 7-не тәрбияләдем дип әйтәләм мин. Район җитәкчеләренә әйтәсем килә инде. Булмас микән шул ана медалы. Ил көнгә кирәкле балалар тәрбияләп үстергән. Бүген дә балаларым дип яшәүче Әхмәдиевлар әнә шулай үз көннәрен үзләре күреп, башкаларга үрнәк булып гомер итә. Фәнүзә ханым да күп балалы башка әниләр кебек ана даны медален алырга бик тә лаек. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында туган телдә укыту һәм тәрбия бирүгә аеруча зур игътибар юнәлтелә. Укучыларның татар теле һәм әдәбиятыннан үткәрелгән фән олимпиадаларында, конференцияларда призлы урын яулаулары белем бирү учреждениеларының нәтиҗәле һәм максатчан хезмәтенә иң зур бәядер ул. Күбәк урта гомуми белем бирү мәктәбе татар телендә укыту буенча республик күләмендә үткәрелгән бәйгедә грант тотты. Мәктәптә 116 бала укый, аларга 25 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәптә укыту бары тик туган телдә генә алып барыла. Мин Күбәк урта мәктәбендә тарих укытам. Безнең дәресләрен күбесенчә татар телендә, туган телдә алып барыла. Бу инде күбрәк туган телен саклау максатыннан бик әйбәт практика дип күрәбез без моны, чөнки вакыйгаларны аңлатканда да татарча аңлату бик җайлы һәм укучыларга үзләштерергә дә бик әйбәт бар. Безне мәктәптә татар телендә укыталар. Миңа татар телендә уку бик ошый. Мин бәхетле. Тукай телен аңлый алам, Сәйдәш моңын аңлый алам, югарыга үрли алам.
Мин Күбәк урта мәктәбенең татар теле мәктәбендә белем алам. Мен 28 ел буена туган телемдә балаларга белем бирәм. Һәм шуның белән мин шиксез горурланам. 2020 елда Татарстан Республикасы муниципаль бюджет гамәми белем бирү оешмаларында туган телдә белем бирүнең иң яхшы практикасы республика бәйгесендә катнашты мәктәп. Эшчәнлекне республиканың мәгариф һәм фән министрлыгы белгечләреннән торган комиссия урынга килеп бәяләде. Бу уку елында безнең Татарстан Республикасы муниципаль бюджет гомуми белем бирү оешмаларында туган телдә укыту буенча иң яхшы практика дигән бәйге үткәрелде һәм без шул бәйгедә катнаштык. Һәм 500 мең сум күләмендә грант тоттык. Бу грант акчасы безнең материаль техник базаны ныгытуга тотылды. Киләчәктә дә җиңүләребез дәвамлы булсын иде дип теләп калабыз. Бәйгедә җиңү яулап мәктәп 500 мең сумлык грант тотты. Әлеге средстваларга мәктәпнең матди техник базасы ныгытылды, принтерлар, проекторлар, ноутбуклар алынды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицейында инглиз теле атналыгы үтте. Инглиз теле кысаларында мәктәпкә чит ил кунаклары да чакырылды. Дубайдан кайткан Шулпан Дәүләтова белән аның дусты Ахмет Мухаммедны лицейда бик ошаттылар. Теманы коллегабыз Римма Авзалова дәвам итә. Шулпан Мөслим кызы 19 еллык Мөслим лицейын тәмамлаган. Бүген Дубайда яши. Дәрескә ул дусты Ахмет Мухаммед белән килгән иде. Кунаклар Дубайдагы тормыш, халыкның яшәү рәвеше турында сөйләделәр, Мөслимгә бәя бирделәр. Кичкенәдән үк минем телләр өйрәнергә теләгем бар иде. Аның теләгем шуның белән бәйле, чит илләрне, дөньяны күрәсем килә иде. Шуңа күрә мәктәптә дә укырга тырыштым, олимпиада, республика олимпиадасында да катнаштым инглиз теленнән. Аннан инде инглиз факультетына укырга кереп, телне кирәкле дәрәҗәдә өйрәнергә насыйп булды. Һәм бүгенге балаларга килгәндә, менә безнең укыган мәктәптә балаларның тел белү дәрәҗәсе чынында бик югары. Мин чынында сөенеп утырдым. Балаларда кунаклар зур кызыксыну уятты. Укучылар да, укытучылар да Шулпан белән Әхмәтне сорауларга күмде. Әхмәтнең инглиз телендә сөйләшүе дә аралашуга киртә булмады. Бу минем беренче тапкыр булуым Татарстанда. Беренче миңа тәэсир иткәне ул мондагы тынычлык, шундый тыныч, рәхәт тормыш, кешеләрнең ачык булуы, бик ягымлы, ачык һәрберсе шулай җылы итеп каршы алуы. Мондай очрашу безнең өчен яңалык булды. Һәм инде чит илдән килгән кунагыбыз белән аралашу безгә бик нык ошады. Аның яшәү рәвеше һәм татар теле белән кызыксынуы безне нык шаккаттырды. Һәм инде шундый эмоциялар безгә бу очрашу калдырды. Бүгенге очрашу мине бик шат калдырды, чөнки Ахмет минем сыман спорт белән кызыксына. Без Ахмет белән киләчәктә күрешергә язсын иде, Алла берсә. Мин аннан бер-ике киңәш сорадым. Шулпан апабыз чит илләрдә торса да, чит илләр буенча йөрсә дә, һәрвакыт татар телен пропагандалый һәм монда кайткач та саф татарча сөйләшә. Бу минем өчен зур горурлык. Һәм киләчәктә дә без алар белән видеосвязь буенча булса да аралашырга уйлыйбыз. Тагын үзебезнең лицейбездә көтеп калабыз. Очрашу истәлеге итеп лицейлылар кунакларга түбәтәй һәм кылфак бүләк иттеләр. Соңыннан кунаклар мәктәп белән танышты, класс бүлмәләрен карады. Мәктәп коллективына теләкләрен язып калдырды. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Озакка сузылган кышкы елларда балаларның буш вакытын файдалы һәм мавыктыргыч үткәрү өчен мәчетләрдә әхлакый сәламәтләндерү юллары үткәрелде. Мөслимдә һәм авыл мәхәлләләрендә барлыгы 170 бала ял итте. Теманың дәвамы алдагы репортажыбызда. Мөслимдәге Җәмигъ мәчетендә оештырылган ялларга 27 малай, мәдрәсәгә 25 кыз бала йөргән. Киләчәктә ислам дине кануннарын үтәп яшәүче, гыйлемле һәм тәүфиклы балалар тәрбияләүдә мондый ялларның файдасы зур булуын искәртә хәзрәтләр. Безнең инде менә шу кышкы ялдагы булган дәресләр инде әлбәттә ки безнең диния нәзарәтеннән программалар куелган. Үзенең китаплары бар. Нинди рәвештә менә бу әхлакый ялларны уздырырга, нинди дәресләргә әһәмият бирергә. Инде әлбәттә ки без аларны күз алда тотып, аларны кулланып, әлхәмдүлиллә уздырдык. Әмма инде Җәмигъ мәчетендә без күбрәк басым ясадык тәфсир мәсьәләләренә. Авылларда инде безнең тематикасы иде әти-әнигә карата әдәп әхлак. Әти-әнигә карата хөрмәт. Мәләтамак авылыннан Әхмәт Мәүлиев белән Мөслимнән Ринат Харисов әнә каникул көннәрендә Коръән сүрәләрен күбрәк ятлауны максат итеп куйган. Мин Коръән бер җүзен, икенче җүзен ятсам. И
менә бу ял вакытында? Ял вакытында мин 5 сүрә атладым. Бу ял вакытында сиңа нәрсәләр ошады, ниләр эшләдегез? Дәресләр үткәрделәр, уеннар уйнадык. Һәм без анда Коръән укыдык, уйнадык, эстафеталарда ярыштык, һәм рәсем ясадык, Коръән вәгазь тыңладык, арабский яздык. Арабча яздык. Балалар Коръән уку, сүрәләр ятлау белән генә шикләнмичә, хәрәкәтле уеннарда, спорт ярышларында катнашканнар, кышкы табигатькә экскурсияга чыкканнар, сәламәт яшәү нигезләренә, әдәп-әхлакка кагылышлы әңгәмәләр дә балаларның күңелләренә хуш килгән. Бардык тауга, шулай атларга бардык, алар белән анда да Аллаһ рәхмәт яусын, чаннада шуды. Шулай ук Фәрхәт кардәшебез булышты. Һәм дә аерылды быел үзебезнең шәкертләрнең генә җыймадык, инде бөтен кем тели, шуларны алып килделәр. В первый раз пришел в лагерь, было, альхамдулилlah, все хорошо, понравилось, много друзей завел. Район үзәгеннән тыш әхлакый сәламәтләндерү яллары 9 авыл мәчетендә дә оештырылды. Авыл мәхәлләләрендә әхлакый ялларны Буа, Әлмәт, Ярчаллы, Казан мәдрәсәләреннән кайткан 12 шәкерт үткәргән. Ул да Исәйн Буа мәдрәсәсеннән Ирмир хәзрәткә бик зур рәхмәт әйтәсе киләннән 5 шәкерт кайтты. 1000 еллык мәдрәсәсеннән Казандагы Ильяс хәзрәткә Аллаһның рәхмәте яусыннан безнең 4 шәкерт кайтты. Һәм Ак мәчет мәдрәсәсеннән Чаллыдан шулай альхамдулилlah бер шәкертебез кайтып, менә шу авылларда катнаштылар. Һәм инде шушы авыллардагы булган һәм менә бу Җәйх мәчетендәге булган менә шушы уку укытуларны алып бардылар. Балаларның мәчет әдәпләрен үтәүләренә, тәртипләренә аерым игътибар бирелгән. Тырышлыклары һәм активлыклары өчен балаларга район мөхтәсибенең мактау кагазе һәм кыйммәтле бүләкләре тапшырылды. Аеруча үрнәк һәм тырыш балалар кызыксындыру бүләкләренә лаек булды. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Мөслим лицей коллективы бәйрәмнәрне дә бергә үткәрде. Бәйрәм ялларында укытучылар, укучылар һәм әтиәниләр Кояшлык ял паркында ял итте. Лицейлар бергәләп уйнадылар, ярышларда катнаштылар, күңел ачтылар. Узган елның соңгы көннәрендә райондагы 26 мәхәлләнең имам хатибына шәһадәтнамә тапшырылды. Тантанада район башлыгы Рамил Муллин, Татарстан Җумһурияте мөселманнары дини нәзарәте рәисенең мөхтәсибләр белән эшләү буенча киңәшчесе Раул хәзрәт Зөфәров, Мөслим районы имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатулла катнашты. Шурадан хәбәрчеләребез репортажы. Шара Коръән сүрәләре тыңлаудан башланды. Раул хәзрәт узып баручы ел үзенчәлекләренә тукталып чыгыш ясады. Диния нәзарәте вәкиле билгеләп үткәнчә, мөфтият һәм гөләмәләр шурасы пандемия шартларында да киң кырлы эшчәнлек алып барган. Бу кыен, мәшәкатьле вакытта, нишлибез дигән вакытта, әгәр дә карасак, Татарстан дини нәзарәтебез, гөләмәләр шурасы бар, бик күп кенә безнең эшебезгә файдалы булсын дип, ярдәм итсен дип фәтвалар да чыкты. Аллаһка шөкер, хәзрәтләребез, имамнарыбыз инде алгы сафта булды. Алар халык белән эшләүдән, халык белән булган хезмәттән бер дә киселмәделәр, тукталмадылар Аллаһның рәхмәтенә. Инде алдагы сафта табиблар төсле эшләрен, хезмәтләрен дәвам иттеләр. Республика мөфтияте дә, мөхтәсибәтләр дә шәһадәтнамәләр тапшыруга тантаналы төсмер кертергә тырыша. Бу аңлашыла да, чөнки шәһадәтнамә имамлык дәрәҗәсен ныгыта, халык белән эшләүдә җаваплылыкны арттыра. Раул хәзрәт бу мөһим документларны тапшырганда имамнарны мәхәллә халкын хак дингә өндәүдә актив эшләргә чакырды. Раул хәзрәтебез инде үзебезгә тагы шәһадәтнамә бирде. Бу инде үзебезнең хезмәтебезгә тагы да җаваплылык өсти инде халык алдында үзебезнең инде хаклык һәм инде хукукыбыз барлыгыбызны күреп тоеп гамәл кылабыз. Алдагы көннәрдә дә шулай халык белән, мөселманнар белән яхшы мөнәсәбәттә булып, шушы вазифаны башкарган насип булсын. Тырышам анда кешеләргә шул бәлки генә күргәндә булса да инде чакырга мәчеткә, намазга, укуга,
иншалла менә бу яңа елда инде бәлки ниләр бирсәләр, рөхсәтләрен бирсәләр, кешеләр куркмый башласа, укытуны да дәвам иттермен. Иманыбыз әлхәмдүлиллаһи раббил артып тора. Безнең җирлегебездә генә түгел, бөтен районыбызда гына түгел, бөтен Татарстаныбызда инде кеше Соңыннан дин әһелләре үзләрен борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләште. Район башлыгы авыллардагы мәчетләр эшчәнлеген тагын да җанландыру, имамнарның авыл җирлекләре башлыклары белән кулга-кул тотынып эшләвенә ирешү кирәклеген ассызыклады. Балаларыбыз булсын, урта яшьтәге кешеләр булсынмы, өлкән яшьләребез кеше булсын, әгәр дә без монда хезмәт куеп шуны да кешегә хушур хакыйкатьне җиткереп, иман нурына басарга ярдәм итмәсәк, әлбәттә иман нуры тәүфыйк хидayat иман нуры инде Аллаһ субханәһу ва тәгалә, ләкин без сәбәпче булып, әгәр дә без шуны җиткерәлмәсәк, мин башка юл белмим. Очрашуда мәчетләрне тотуга кагылышлы мәсьәләләр дә күтәрелде. Барлыкка килгән проблемаларны җирле җитәкчеләр һәм мәхәллә халкы белән бергәләп хәл итү кирәклеге ассызыкланды. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз иске яңа елны район мәдәният йортында каршы алды. Яңа ел мөгъҗизасы исеме астында узган чарада район мәдәният йорты үзешчәннәренең концерты театральләштерелгән тамашалар да күрсәтелде. Бәйрәм райондашларыбызга күтәренке кәеф, бәйрәм рухы бүләк итте. Бүгенге шулар, мен Лилия Шәймиева сезнең белән саубуллашам. Алда сезне дини тапшыру көтә. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Wikimedia.ru Минем Татарстан бәйгесен игълан итә. Минем Татарстан. Эшләр 2020 елның 15 декабреннән 2021 елның 31 гыйнварына кадәр кабул ителә. Тулырак мәгълүматны Татарча Википедия сайтының хәзерге вакыйгалар бүлегендә таба аласыз. 0+. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وأصحابه أجمعين. Аллаһы Тәала бездән әйтелгән хәмд сәнәләребез булсын. Безнең сөйкле пәйгамбәребезгә Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга бездән әйтелгән салаватларыбыз, сәламнәребез бара бирсен. Ушбу елны инде һәрберебез дә төрле гамәлләр кылдык. Төрле эшләр башкардык. Төрле планнар кырдык. Һәм инде күпчелеген инде иншалла ахырына кадәр җиткездек. Кайберләре инде калды, кайберләре инде төрле үзгәрешләр сәбәпле эшләп булмады. Әмма шуңа карамастан да без әле һаман да сулыйбыз. Без әле һаман да әлхәмдүлилләһ шушы дөньяда Аллаһның биргән нигъмәтләрен татып, кулланып яшибез. Әйе, бу ел үзенчәлекле булды. Әйе, бу елда менә шушы ширләр дә, авырулар да, һәм якыннарыбызның, туганнарыбызның, хәтта әти-әниләребезнең дә китүләренә дучар булдык. Әйе, җиңел түгел иде. Әмма шуңа да карамастан без
Аллаһы Тәаләнең биргән нигъмәтләрен татыйбыз. Аллаһы Тәалә биргән һавасы белән сулыйбыз. Аллаһы Тәалә биргән җирләрендә йөрибез. Шунарга шөкер итәргә кирәк. Һәм үзебезнең шушы үткән айларыбыз, елларыбыз өчен әз генә булса да нәтиҗә ясап алыйк әле җәмәгать. Ничек узды минем шушы елым? Яки ничек узды минем менә хәзерге көнгә кадәр булган гомерем? 20 миңа, 30-мы, 40-мы, 60, 70-ми яки 90 яшь тулдымы? Ничек уздырдым мин аны? Нинди эшләр башкардым мин? Нинди нәтиҗәләргә ирештем мин? Һәм иң әһәмиятлеге, ничек минем иманым һәм ничек минем Раббым белән мөгамәләтем? Тыгызландымы? Якынайдыкмы Раббыбызга? Якынайдыкмы Аллаһ Раббыбызга гыйбадәт кылырга әллә юкмы? Гомәр радиллаһу анһу, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең якын булган сахабаларның берсе нәрсә дип әйтте? Хасибу анфусакум qabla an tuhasibu диде. Үзегезнең нәфесләрегезне хисап кылыгыз. Сезгә хисап кылынганчыга кадәр. Дөрестән дә җәмәгать. Үзебезгә хисап кылыйк. Үзебезнең нәфесебезгә, үзебезнең иманыбызга һәм гомумән үзебезнең тормышыбызга менә сузмыйк бүген хисап кылыйк. Һәм хисап кылганнан соң киләсе елга, киләсе айга ниндидер бер нәтиҗә ясап планнар кырыйк. Бу бит һәрберебезгә дә кирәк. Һәм хисап кылганнан соң аңлыйк һәм белик нинди гамәлләрем бар минем. Бәлкем ниндидер сүзләрне, яки ниндидер гамәлләрне, яки ниндидер үземнең тормышыбызда көндәлек булган гамәлләрне кайберләрен алырга кирәктер. Яки кайберләрен гомумән сөртеп алырга, сөртеп ташларга кирәктер. Аларына да хисап кылыйк. Хисап кылыйк әйткән сүзләребезгә. Ничек сөйләшәм мин? Ничек аралашам мин? Ничек мин үземнең әти-әнием белән, балаларым белән, туган-тумачаларым белән һәм гомумән үземнең сүземдә нинди сүзләр кулланам мин? Аларга да хисап кылыйк. Аларын да бәлкем кайберләрен алырга, үзгәртергә, яки гомумән сөртеп ташларга кирәктер үзебезнең сөйләмебездән. Аларга да хисап кылыйк. Һәм менә бу киләсе елыбызга, һәм киләсе айларыбызга үзенә күрә бер планнар кырыйк җәмәгать. Бәлкем ниндидер аятлар кертергә кирәктер. Ниндидер зикрләр кертергә кирәктер. Яки ниндидер калбыбыздагы булган Раббыбызга элемтәне ныгытырга һәм гомумән бәлкем дөньяга карашыбызны әзрәк үзгәртергә кирәктер. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, безнең күбәйүләребез бар. Тәнебез дә бар, малыбыз да бар, өстәл тулы ризыкларыбыз да бар. Булар барысы да Аллаһның безгә биргән нигъмәте. Аларга да шөкер кылып, аларны да танып, әзрәк эчке дөньябызны кайгыртыйк. Әзрәк эчке халәтебезне кайгыртыйк, Аллаһы Тәаләгә үзебезнең гыйбадәтләребез белән якынайырга тырышыйк. Һәм белик, әгәр дә без Раббыбызга якынаябыз икән, эчке тормышыбыз белән, иманыбыз белән, калбыбыз белән, Аллаһы Тәалә безгә тормышыбызны да, мәгишәтебезне дә, гаиләбезне дә, һәм төрле маллар белән мөлкәт булган мәшәкатьләребезне дә шишәр, үзенең рәхмәтен ирештерер. Я Раббым Аллаһ субханаһу ва тәала, һәрберебезгә дә иман байлыгы бир. Һәрберебезгә дә хәерле тормышлар бир, бәрәкәтле тормышлар бир, һәм үзең безгә биргән нигъмәтләреңне танып, сиңа гына гыйбадәт кылып, һәм сиңа гына сәҗдә кылып яшәргә, я Раббым, насыйп эйлә. Субханакаллаһумма бихамдих, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.